Күп кенә аның сорауларына җавап бирү, аны ялгыш юлдан җибәрү аны ятырган әйбердер. Незваный гость хуже татарина дип әйтәр бит әле. Менә хәзер шул мәкальне үзгәртәсе килә башлады, әйме? Чөнки теге блогерлыкка кергән артист блогерның үзенә караганда да начаррак шикелле миңа хәзер. Чөнки Ренат килгәннән бирле бер җөмлә әйтте дә, блогер башы белән әле дә булса куркып тора. Ренат теге акча темасына әйләнеп кайтып, ул дөрестән дә реклама белән шул дәрәҗәдә акча эшләп буламы һәм бүгенге көндә үз исемен корбан итеп, үз исеме белән рисковать итеп, әйеме? Шуны куркыныч астына куеп, акча эшләү кызыктыруы шул кадәр көчле микәнни? Без бит татар блогерлар турында сөйлибез. Кемнәр сәхифәләрен татарча алып баралар. Хәзерге вакытта блогерлык белән генә татар блогеры яши алмый, чөнки без элек, мәсәлән, мин санасам, менә без саны 15-20, хәзер аның күбесе татарча алып бармый. Алар аңлыйлар. Шикләнгән сторисларны уже татарлар гына карый, тәк русларга төшәсе килә, бүтән русчага күчеп беттеләр. Шуңа күрә гомумән татарча түгел, татарлар эшли ала. Андый мисаллар күп, алар хәзер, әлбәттә татарча дөрүшә дә баралар, эшли алар 100 мең, 150 мең легко. Һәр ялтыраган алтын